Хайырлы күн Татарстан, хайырлы күн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 27 декабрь, сишәмбе. Мен Әзәхмәтҗанова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме безнең белән булган тамашачыларга матур көн, күтәренке кәеф теләп калабыз. Бүгенге көн тарихка нинди вакыйгалар белән кирип калган, шул турыда кыскача булыр. Бүген халыкара эпидемияләргә каршы туры көне. Коронавирус пандемиясе белән бәйле вакыйгалардан соң әлеге көннең актуальлеге тагы да артты. Һәр пандемия тулайым алганда дөнья икътисадында һәм айрым алганда һәр гаиләдә эшсез үтми. Шуңа да бүген халыкка эпидемияләргә каршы торуның әһәмияте турында тагы бер кат искәртелә. Бүген Россиядә коткаручылар көнен билгеләп үтәләр. МЧС хезмәткәрләре 2000 кешеләрнең гомерен коткарып калганнар, меңләгәннәргә ярдәм күрсәтелгән. Бүген үзенчәлекле һәм тәмле бәйрәмнәрнең берсе – җиләк-җимеш бәлеше көне. Төрле эшлекләр белән әзерләнә торган аш-суны барлык илләрдә дә үз итәләр. Һәр хуҗабикәнең үз рецепты бар. Бүген тәм-том яратучылар рәхәтләнеп җиләк-җимеш бәлеше белән сыйлана алалар. Чаршыдагы җәм-җәм утлар, сүнәләр дә яналар. Без җырлы шатланыбыз, без бәхетле булалар. Яратам мин кыш бабаны, шундый шаян бабай ул. Җырласа да, бисә дә, хәзерендә бик карт ул. Рәтем кебек үзе, шул хәдәрия емарт ул. Шушы көннәрдә Эрмитаж Казан күргәзмәләр залында узучы курчакларның алтын чыры дип исемләнгән күргәзмә яңа ел алды вакыйгаларының иң кызыклысыдыр мөгаен. Биредә 160 курчакның барысы да диярлек уникаль. Курчакларның алтын чыры күргәзмәсе мөгъҗизалы балачак дөньясына сәяхәткә алып китә. Биредә Мәскәүнең уникаль курчаклар музее җыентыгыннан экспонатлар урын алган. Әлеге музей безнең һәм Европадагы иң уникаль музейлардан санала. Узган гасыр осталарының кул җылысы белән эшләнгән кайбер курчакларның яше 100дән артып киткән. Биредә Алман, Франция, Англия, Япония, Австрия, Польша һәм Россия фабрикаларында ясалган курчакларны күреп була. Күргәзмәдә күрсәтелгән уенчыкларның уникальлеге шунда, әлеге уенчыклар барысы да кул хезмәте ярдәмендә ясалган. Ягъни шушы бер уенчыкны ясау өчен берничә кешенең хезмәте керергә мөмкин. Бер кешедән алып 10 кешегә кадәр. Һәм инде шунысын да әйтергә кирәк, юкка гына әлеге күргәзмәдәге уенчыклар 70нче еллар белән тәмамланмый, чөнки инде 70нче еллардан соң фабрикалар күптән күп ачыла һәм инде күп кенә уенчыклар штамповка ярдәмендә ясала һәм аларның сериялары, ягъни саннары күпкә артып китә. 19 гасыр уртасыннан алып 20 гасырның 40 елларына кадәр курчаклар өчен чын мәгънәсендә алтын чыр була. Сәнәгать өлкәсендә алга китү, завод-фабрикаларда яңа җиһазларның барлыкка килүе төрле сыйфаттагы һәм күп итеп курчакларны җитештерергә мөмкинчелек бирә. Шулай да курчак осталарының кул хезмәтеннән бөтенләй баш тартып булмый әле. Биредә балавыз, фарфор, папье-маше, полиэтиленнан эшләнгән курчаклар бар. Коллекцияны уенчыклар өчен махсус тегелгән күлмәкләр, хәтта бирнә әйберләр дә тулыландыра. Менә бу уникаль курчак Ванечка исемле уенчык малай. Әйе, элекке заманнарда ир балалар 6 яшькә кадәр күлмәк кигәннәр. Россиянең Журавлев һәм Кычышко фабрикасы осталары ясаган уенчыклар дөнья буйлап берничә генә калган. 1914 елда ачылган фабрика Бөек Октябрь революциядан соң Луначарский буйрыгы белән ябыла. Они были слишком дороги для нового времени. Фарфор битле, пыяла күзле, чын чәчле, зәвыклы киемнәрдәге курчакларның бәясе эшчеләрнең 1 ел хезмәт хакы кадәр булган. Бу инде әлбәттә яңа пролетарий сәясәтенә туры килмәгән. Шуңа фабриканы бетерәләр. Алай гына да түгел, калган курчакларны җимереп ваталар. Шунысы кызык, Журавлев һәм Кычышко фабрикасы курчаклары Луначарский хатынының шәхси коллекциясендә сакланып кала. Кибет киштәләре төрледән төрле курчаклар белән тулып торганда, бүгенге заман балалары элек курчакның ни кадәр кадерле уенчык булуын күз алдына да китерә алмыйдыр.
Әле кайчан гына совет чорында пластмастан ясалган штамповкалы курчакларга да шатланып туя алмый идек бит. 20-30 елларда яңа ел ул тыелган була һәм инде шушы 40 еллар башында яңа елны яңадан бәйрәм итә башлыйлар һәм инде күп кенә уенчыклар ясый торган фабрикаларда яңа елга багышланган, яңа ел тематикасына багышланган төрле уенчыклар барлыкка килә. Шулар арасында без Кыш бабайны, шулай ук Кар кызын һәм инде төрледән төрле яңа ел белән ассоциацияланган уенчыкларны күрергә мөмкин. Ләкин шунысы кызык, әлеге витринада урнашкан Кыш бабай белән Кар кызы, алар бераз үзгәчәрәк аталалар. Аларны шәһәр кешеләре дип атыйлар, чөнки аларның туннары озын түгел, кыска итеп ясалган һәм инде шуңа күрә алар шулай аталганнар да. Кайбер белгечләр алаларның курчаклар белән мабыгуы бала чакта уенчыкларның булмавы белән аңлата. Бу бәхәсле фикер. Ничек кенә булмасын, курчакларның игътибарны үзләренә җәлеп итүче тылсымнары булуы белән һәрберебез дә килешәбез кебек. Үткән елның һәр көне, һәр вакыйгасы кабатланмас. Аларның һәрберсе күңел түрендә тылсымлы тартмадагы кебек саклана. Бигрәк тә җанны җылта торганнары кадерле. Бик күңелле булмаганнарына да урын табылган. Һәр хәлдә үткәннәргә кире кайтып булмый. Кадерләп сакларга гына кала. Сәгатьләр, көннәр, еллар уза, гомер ага. Яңа еллар җитә. Күңел дигән тылсымлы тартмагыз бары тик дулкынландыргыч, матур мизгелләр белән генә тулсын. Без туры эфирдә эшлибез, барыгызга да матур көн теләп дәвам итәбез. Алда безне озын бәйрәм яллары көтә. Якыннарыгыз белән матур һәм файдалы ял итик дисәгез, бүләк, әле күптән түгел генә яңа ачылган мәдәни мәйданчыкка рәхим итегез. Бирдә үзенчәлекле халык сәнгате үрнәкләрен заманча, зур зәвык белән башкарылган әйберләр күреп була. Шулай ук кызыклы очрашулар кунагы булуда мөмкинлеге бар. Ни өчен үзләрен мәдәнияте дип санаганнар әлеге урынга килергә тиеш икән? Бу турыда мин арт-эксперт, Кокон, Туты, тарихи мәдәни проект авторы Рәмзия Кашаповдан сорап белермен. Бүген ул студиябызның кунагы. Хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көн, исәнмесез? Бүләк дип исемләнгән мәдәни мәйданчык чын мәгънәсендә казанлылар һәм баш калабыз кунаклары өчен бүләк булды кебек. Килешәсезме? Килешәм. Ул безнең күптәнге булган хыялыбыз иде. Һәм инде менә быелгы ноябрь айында, 1 ноябрьдә Аллага тапшырып, без инде үзебезнең күзебезне ачтык. Һәм инде әйтәсем килә, бүләк ул безнең мирас. Мирас кына түгел, ул заманача милләтнең мәдәни кодын белдерә торган территория дип атыйбыз инде. Без аны галерея дибез һәм инде анда күрсәтелгән безнең мирасыбыз, анда күрсәтелгән безнең мәдәниятебез, сәнгатебез һәм кул осталарының эшләре. Менә шул кул осталарының эшләренең берсе, шул үрнәге булып сез биргә яңа ел уенчыкларын алып килгәнсез. Алар шул кадәр милли, шул кадәр матур. Беренче карашта мин буларны пыяладан эшләнгән дип уйлаган идем. Ялгышканмын икән. Ялгыштыгыз, әзрәк ялгыштыгыз. Әлбәттә, бу борынгы балчык, керамика дип атала инде, керамикадан ясалган безнең татар милләтенең культурный код, русча әйтәләр инде, мәдәни кодын саклар өчен без менә шундый премьера ясадык быел. Күрсәтикме тамашачыларга? Һәм инде балаларыбызга матур иттереп, менә чыршыларны бизәү өчен үзебезнең матур иттереп менә шундый күн итекнең бизәкләрен елка һәм инде чыршы уенчыкларына төшереп, менә шулай иттереп шундый коллекция ясап, бүгенге көндә безнең бүләктә ул бар. Килеп сез карап та китә аласыз. Үзләренең коллекцияларын тулыландырырга мөмкин, шулай бит. Әлбәттә, менә мин сезгә дә тотып карарга һәм инде хисләнергә менә бирәм, чөнки беләсезме? 21 гасыр урамда име. Аны гел музей әйберләре белән генә саклап булмый үзебезнең милләтнең кодын. Менә шул милләтнең коды менә төрле фасоннарда һәм инде төрле менә шундый
биренә дә дип әйтәсе килә, шулай итеп үзебезнең яшь буыннарга күрсәтеп калдырасы килә. Безнең бүләк проекты ул Мәдинә Сабирҗан белән бергәлектә эшләнгән проект. Әйтәм ич, минем хыял инде күптәннән ие. 15 еллап хыялланып йөргәнсез бу гаилә сездә. Бик күп хыялландык, чөнки 2005 елда беренче тапкыр хыялланган идек. Инде аның өчен үзегез беләсез, акча да кирәк. Осталарның теләге дә кирәк, чөнки ул безнең генә эш түгел, ул безнең рәссамнар, осталар, кул осталары, күнчеләр, зәркәнчеләр һәм башкалар. Менә шулай итеп бүгенге көндә җыелыштык һәм инде менә шундый галереяны ачып, күрсәтеп, үзебезне танытасыбыз килә дөньяга, кунакларыбызга танытасыбыз килә, чөнки алар безгә кунакка килгәндә теге күбрәк бит инде русча сөйләшәләр. Что у вас есть на память о татарской культуре дип сорыйлар. Менә без инде на память о татарской культуре, менә шундый яңа әйберләрне күрсәттек һәм инде бу проектны без аннары килеп чыккан икенче проектыбыз, ул инде Кокон дип атала. Менә шул сорау бирмәкче идем сезгә. Күбрәк үзебезгә кешеләрне җәлеп итәргә тырышабыз дисез, диме? Кокон туты исеме бу бит инде күпмедер дәрәҗәдә үз өченә ништер бикләнгән кебек, менә шундый серле бер шундый нәрсә кебек кабул ителә. Әйе. Кокон инде үзенчә бик серле бер гафу. Һәм инде аның мәгънәсе, гафу итегез, борынгыдан килә. Кокон ул безнең халыкка бик улы әһәмияткә ия, чөнки урта гасырлар заманында ефәк, кокон фәлсәфи яктан безнең борынгы әби-бабаларыбыз, шул ук сәүдәгәрләр ул кокон белән эшләгән. Зур мәгънә һәм инде менә буддизм дип әйтәләр. Буддизм динендә коконның мәгънәсе кеше бу дөньяда яши һәм инде коконга кәфенлеккә үрелә, кәфенлек белән китә бу дөньядан, ләкин киләсе дөньяга бәлки күбәләк яки кем булып чыгышы билгесез. Менә шундый улы әһәмияткә ия бер нәрсә. Безнең бу проектыбыз инде улай бер булып чыкты, чөнки бу проектта без фәлсәфи яктан, үзебезнең профессура ягыннан инде һәм инде профессура гына түгел, бәлки белгечләр, рәссамнар мирасны, тарихны, академияны төрле яктан күрсәтә белә торган менә шундый кешеләрне, шәхесләрне чакырдык. Әле яшьләрен дә үзегезгә җәлеп итәсез икән, чөнки бу да безнең киләчәгебез, безнең мәдәниятебез өчен шулай ук мөһим нәрсә, яшьләрне тарту. Чөнки алар безнең дәвамчылар бит инде. Әйе, без инде үзебез, мин инде безнең сессияларга студентларны да чакырам, чөнки миңа кызык аларның фикере һәм инде алар бу безнең проектны ничек кабул итә. Аларның аңа бүтәнчә, безнеке инде үзегез беләсез, яшебезне яшәгән, ашыбызны ашаган кешеләр, алар бүтәнчә адам һәм Хаваны бүтәнчә иттереп хис итәләр. Бу юлы менә безнең беренче проект узганда, беләсезме нәрсә дип әйтәсе килә. Бу проектны җәй көне безнең Татарстандагы булган матур изге җирләрне экскурсионный программа һәм инде чыгыш проект иттереп күрсәтсәгез әйбәт булыр иде дип, аларның тәкъдиме мине бик шаккатырды. Яшьләрнең тәкъдиме бая. Яшьләрнең шул хәтле кызыксынуы миңа, беләсезме, шул беренчедән шатлану, икенчедән киләчәктә безнең рухыбыз һәм менә бөтен эшләгән эшебез юкка чыкмаслыгын билгеләде. Рәхмәт әйтәсем килә безнең яшь буынга, чөнки аларның кызыксынуы бик көчле. Алай гына түгел, бәлки алар ул кызыксыну һәм инде аны ничектер үзенчәлекле иттереп менә үзләренә кабул итү безнең өчен бик олы эш дип беләм. Һәм беренче сессиябыз менә шул әйбергә багышланган иде. Беренче сессиябыз ул фәлсәфи сессия булды. Ул дәрвишләр турында һәм суфилар турында булды. Бик киң
Гафу итегез. Әзрәк дулкыннанам. Бик киң һәм инде беләсезме, бик тирән булды. Мәсәлән, әйтсәк, безнең профессура турында инде, академиклар турында әйтсәк, аларның кабул итүе минем өчен дә бик кызык, минем өчен бик әһәмиятле иде, чөнки алар бит мондай әйберне төрлечә күргәне бар. Алар өчен бу әйбер яңа түгел. Ләкин аларның фикере миңа бик ошады. Рәмзия ханым, сез яңа формат ясадыгыз. Менә музейга барсак, без әйберне күрәбез генә. Һәм инде монда күреп кенә түгел, кул белән дә тотып, менә тактильное ощущение диләр бит. Тотып карарга да мөмкин булды, тыңларга да һәм күрергә дә ул рәсемне, актык дәрвишнең рәсеме. Әле сез беренче проектың, шушы беренче сессиясе турында сөйләп киттегез. Әле сезнең ефәк яулыкларга һәм алдагы көннәрдә дә дәвам итәчәк. Менә килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт әйтәсебез килә. Бу бик матур, искиткеч, шундый гүзәл проект. Чыннан да безнең милли кодыбызны саклап кала торган. Сезгә бар тик уңышлар гына телибез. Рәхмәт. Яңа елга санаулы гына көннәр калып бара. Аларны мөмкин кадәр файдалы итеп уздырыгыз. Якыннарыгызны яңа бүләкләр белән шатландырганда үзегез турында да онытмагыз. Күңелләребездә тормышка, бер-беребезгә карата җылылык, матурлык, ярату хисләре хөкем сөрсен иде. Дөньялар тыныч, имин булсын иде. Мин Әхмәтҗанова сезнең белән сау булашам. Киләсе елларда да һәр яңа көнебезне матур фикерләрдән генә башлыйк. Исән имин булыйк.